Казан, Казан, горур манарыңнан зур дауларга дәшкән башкалам. Бу туфракта нигез ташын салган, язмышны син шуннан башлаган. Казан су ярларына яткан, иделләрдә үскән, тирбәлгән. Татар синдә яңа мәкин тапкан, ел язмалар ачып җибәргән. Казан, Казан, сагыш моңнарыбыз, шатлыгыбыз сиңа бәйләнгән. Җәйрәп ята болын кырларыбыз, бабайлар йорт корган җәйләүдән. Килә җырлар, телдән телгә күчеп, кайтабызда яңрап күңелдә. Җырлый халкың, дәверләрне кичеп, үз моныңда, туган телендә. Дәүрән сөргән синдә патша, ханнар, канлы яшькә тулган җирләрең, кылыч айкап йөргән күпме яулар, бер кемгә дә тик баш имәдең. Күкрәп чәчәк атсын изге җирең, бәрәкәтле булсын бу сагаң, гел яшәрә торган калам минем, син тылсымлы илгә охшаган.